suche ach nur. Ruf sheir keheich nur. Bellen doch sei oi nur. Sie hevelet ben südende. Was ort dir der brudende. Sevelet dirna nur bostan. Nur rodanya nur bostan. Казылма байлыктар. Һау Махнур, дәресте башлайбыз. Бүген без ер асты байлыктары турасында һөйләшәбез. Ер астында тылсымлы байлыктар яшенгән. Файда күп ер асты байлыктарыннан. Шуңа уларны файдалы казылмалар дип атайлар. Файдалы казылмалар 3 төргә бүлеп була. Каты таш күмер, металл рудалары, тоз, шыйык, нефть, минераль һаузар, газ, табигый газ. Ердә казылма байлыктарга, минералдарга иң бай урын Урал таулары. Уралда 1000 самаһы минерал, Менделеев таблицаһының 48 элементы табыла. Уралда борынгы диңгез тереклеге избисташка әйләнеп тора бара, кара һәм ак мәрмәргә, гранитка үрелгән яткылыктар да бар. Шулай ук таш тоз, таш күмер һәм башка файдалы казылма байлыктар да җитерлек. Башкортстан бигрәк тә нефть һәм газ яткылыктарына, төрле мәгъдән, ягъни металлдарга ла бай. Балгалак был, башкорттар сәйскәндә бал алып кабыр булган. Балы юк, әмма хәтере сук балгалыктың. Каралы, миллион елдар элек хәзерге Башкортстан урынында диңгез шаулаган, диңгездә имәнес хайвандар, дияүзәр яшәгән. Башкорт телендә Урал батыр шул дияүзәрне кылысы менән тураклап ташлагас, Коройер, Урал таузары хасил булган тиелә. Ысынлап та, галимдар Шихан тауларын тикшереп, улардан избисташка әйләнгән борынгы организмнардан гөлдәләреннән торуын асыклаган. Шихандардың тупрагын уска алып караһаң, унда бәләкәй генә диңгез йондызы, диңгез аты формасындагы таштарды ла күреп була. Кызык, кайһы бер башкорттар көмештән генә түгел, агастан, тимердән, я бакырдан эшләнгән бәләкәс калактарды көмеш калак дип йөрткән. Аптырама, уның тарихы бар. Башкорт халкы мәгъдән ритуалы булган. Алтын, көмеш, бакыр, тимер һәм башка металлдарны йөртеп, кәрәкле әйберләр яһагандар. Төрле металлды бергә кушып, корос, суен тигән үтә ныклы металл сыгарып, корал койгандар. Алтынды башкорттар бик үзетмәгән. Абына көмеште яман күстән хаклай, тазарта тип бик яраткандар. Шуга башкорт бизәүстәре күбрәк көмештән. Әсәйскәндә тотынган кылыктарды борын тик көмештән яһагандар. Дуан районында 9-нчы буатка караган курганда аюгыны төшерелгән көмеш калак табылган. 300-400 ел элек булган бу хәлдәр. Рәсәй дигән дәүләттең батшаһы ябай халыктың хокуктарын кыса башлагас, башкорттар ерек даулап күп тапкыр баш күтәргән. Шуннан корал эшләй алмагандар дип, әбей батша 1736 елда башкорттарга мәгъдәнчелек менән булышуны тыйган указга кул куйган. Ә халыкта булган бөтә корал барлык металлдан ясалган әйберләр, хәтта көмеш, яйыз калактар да йыеп алынган. Агас калак башкорт өстәлендә 300 ел батшалык иткән. Әле булһа, алалар кунак сакырганда 5 бармакка агас кашык тарата. Алюмин калак Бөек Ватан сугышыннан һуң гына ныклап таралган. Шулай итеп, бәләкәй калак агаска, азак алюминий, шуннан тимергә әйләнгән, әмма көмеш калак дигән исемен югалтмаган. Рәсәйдә металл эшкәртүгә өйрәткән беренче уку йортын 1773 елда Исмәгыйль Тәсимов дигән башкорт мәгъдәнче үз аксаны аскан. Башта уку йорты Тау кадет корпусы дип аталган. Бүген ул Санкт-Петербургда университеты дип йөртелә. Бына шулай.
Борондан белемсел булган ул башкортлар. Үзләре генә белеп калмаган. Белгәндәрен ялемей, башкаларга ла өйрәткән. Дөрес, нурларың менән бүлешкәндә бер yerен дә кемемей. Киресенчә, күңелең үсә, иңдә канат тояһың. Белемене изгелек тә бүлешкән һайын арта гына бара. Яндырают көйгән нур, тик тормас шугы ах нур.